Тапшыруның алдагы матур бәйрәм иртәсен без Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Батыршин Мәхсуд Зиннатовичка юллыйбыз. Бүген 8 май көнне ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Беренчеләрдән булып аны әлеге гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Әлфия улы Марат, килене Элнара, оныгы Рамазан котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз ирем, кабат шау чәчәкле язларга төренеп синең туган көннәр җитте. Бу юлы алар түгәрәк һәм саннары күпләрне сыкландыра торган. Гомереңнең бу матур саннарына син сыкланырлык ир-ат буларак җитештең. Гаиләңнең булдыклы башлыгы, улың өчен үрнәккә куярлык әткәй дә син. Ә инде оныгыңа бар назын кызганмаган бабакай булдың. Рәхмәт сиңа. Гомердә дә гаиләңне кимхур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Тормышта иптәш сайлапмын, 2 бишлегә лаек. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның юбилее, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим, тигез гомер итиек, икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез һәм ягымлы бабакаем, без сине шул кадәр көчле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы балачагым өчен мең рәхмәт сиңа, әткәй. Киләчәктә дә сөекле әнкәем белән бергә яратышып яшәгез. Әтиебез асыл кеше, аңа карап сыкланам. Исән-имин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген котлап юбилейда теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кешеләр дибез. Алтындай якыныбыз 2 бишлене алды. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калды. Кадерле Мәхсут абый, 2 бишлеле юбилеегыз котлы вә мөбарәк, табыннарыгыз тулы һәм түгәрәк булсын. Алдагы җыр сезнең өчен бәхетле булыгыз. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы, ныклы дерәгем, син булганыга күрә янәшәмдә тыныч тибә минем йөрәгем. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Бармы тагын берәү синең кебек, минем өчен янып көюче, шатлык кайгыларын уртак итеп, ихлас күңел белән сөюче. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас минем беркемдән. Саклый белгәнгәме, шулук хисләр миндә сакланган. Ярый әле сине миңа кадәр җирдә беркем эзләп тапмаган. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән. Сиңа рәхмәт әйтми кемгә әйтим, кадерләрем минем белгәнгә. Син бәхетле итә алган кебек, итә алмас мине беркемдән.
Алдагы котлау сәламебез Татарстан Республикасы Буа шәһәреннән килде. Бер туган энеләре Батыршин Мәхсүд Зиннәтовичны ихластан абысы Рамил тормыш иптәше Рузина белән котлап үз теләкләрен юллыйлар. Безнең якын булган, туган якта калган, зарыгып каршы алучы якыныбыз. Бүген синең асыл туган көнең. Бәйрәмнәрне артык яратмасаң да бүгенгесен җылылык белән каршыла. Тормышыңа күз сал, бар да әйбәт, үз көчең белән, үз тырышлыгың белән ясалган. Тирә-юньдәге бар халык сиңа һәм гаиләңә карап сокланалар, ә без үз чиратыбыздан хаклы килеш горурланабыз да. Якыныбыз, әле озак еллар, шушылай безне шатландырып гомер ит. Эшләрең һәр чак бары тауга менсен, кәефең гел күтәренке булсын. Бел, без еракларда яшәсәк тә сине сагынып, яратып яшибез. Бер туганнар арасыннан без синең белән бер-беребез өчен олы таяныч һәм терәк булып яшәргә дип калганбыздыр. Шуңа да синең бар булуыңа гел шатланам инем. Я Раббым, алда юбилейлар күп каршыларга насыйплар булсын иде. Без сине бик яратып, хөрмәт итәбез. Котлы булсын синең туган көнең. Без барыбыз да шушы теләктә. Бүгенгедәй шат, елмайган йөзең шатлык исти безнең йөрәккә. Туган көнең бүләк булсын сиңа, җан җылысы, якын туганың. Исеңдә тот, бу дөньяда изге туганлык дигән якты хис барын. Алсу таңнар атсын синең өчен, тормыш дәрте һич тә сүнмәсен. Һәр яңа көн сиңа бетмәс шатлык һәм гомерлек бәхет китерсен. Өмет йолдызларың балкып янсын, ерак йөрсен синнән сагышлар, мулдан булсын синең өлешеңә язмыш язган бәхет, шатлыклар. Барыр юлың узын әле синең, эшләрең дә әле тау хәтле. Күңелеңдә күпме теләкләр бар, гомерең озын булсын шул чаклы. Кадерле Мәхсүд Зиннәтович, Буа шәһәреннән якыннарыгыз сезгә дөньядагы бар яхшылыкларны, изгелекләрне генә телиләр. Аларның музыкаль бүләге дә сезнең өчен яңгырый. Үссәк тә без таралыштык төрле якларга. Бала чакның якты истәлеге тарта безне туган якларга. Дөнья матур әгәр бергә булса, туганнар дип янып көеп торса, нинди генә хәлләр булмаса да, туган җанлы булып калса. Әйтер сүзләр, сагыш киңәш серләр, уй теләкләр бик күп җыелган. Бер күрешү үзе бер гомер бит, туган йортта барда җыелган. Дөнья матур әгәр бергә булса, туганнар дип янып көеп торса, нинди генә хәлләр булмаса да, туган җанлы булып калса.
Тапшыруыбызны дәвам итеп, кабат Батыршин Мәхсүт Зиннәтович хөрмәтенә юллаган котлау сәламен укып китәбез. Бу юлы киленегез Эльмира балалары Алсу, Ләйсән, тормыш иптәше Илдар, оныгы Марсель җылы теләкләрен юллыйлар. Яңа Мәстәк авылында 7 балалы гаиләдә 6-нчысы булып, якын кешебез якты дөньяга аваз салган. Гомере буе бер туганнар тыгыз элемтәдә булып яшәделәр. Һәр вакыт бер-берсенә терәк һәм ярдәмче булдылар. Кызганычка каршы, минем тормыш иптәшем Газизәткәебезнең гомере кыска булды. Әмма бер туган энеләре вафат булсалар да, алар мине какмадылар. Туган йортларына еш кына кунакка кайтып, авыр вакытыбызда гел ярдәм итеп гомер сөрделәр. Моның өчен аерым рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Бүген бу истәлекле көн кадерлебез бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Һәм кешең бар хыялларыңны, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышың нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Ә бәхет кошларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Син бик тырыш, бик уңган, гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Чын ир-ат исемендә, чын фикер белән яклап, гаиләңне барлыкта яшәтәсең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? 55ләр тулды менә, җитештең бабай булып. Оныңны да кышасың, якты шатлыкка тулып. Бел кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гырләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Хатының белән кулың кулга тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял, максат саклагыз. Синдә акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Кадерле Мәхсүт Зиннәтович, бар теләкләрдә чынга ашсын. Якыннарыгыз сайлаган матур җырны бүләк итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көне дә телибез без теләкләренең изгесен. Кайгы хәсрәт каралмасын күңелеңнең көзгесен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле көне гомер бәйрәмең гөл чәчәккә күмелсен. Озын гомер бирсен Ходай, саулыгын жәлләмәсен. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле бу көнеңне җырлап бик үткәрик әле. Туган көндә елда шулай бергә күрешик әле. Синең иң бәхетле Итик туганнарны, дусларны, күршеләрне. Үзе бәхет исән чакта шулай күрешү